Быел Казан юлларындагы 45 мең квадрат мәйданда чокырларны тәртипкә китерәчәкләр. Бу якынча исәпләсәң 10 футбол кыры дигән сүз. Эшне Аракчино шоссесы, Оренбург тракты, Миллениум күпере, Дзержинский, Гладилов, Зорге урамнарынан башлыйлар. Ел сайын заплаткалар ясыйлар. Алар бер яз җитә, заплаткалар юк бетәләр алар. Безнең ишек алдында чөпчәр оясы бар. Менә шунда машиналар кирәк алар. Алар өчен әлбәттә җайсыз инде. Шәһәр урамнары буйлап йөргәндә иң чокырлы участокларның исемлеген төзергә була. Казанда машина йөртүчеләр өчен иң нык авырлык тудырган урамнарның берсе ул Тверь урамында бик күп чокырлы юллар. Әйдәгез менә юри генә берсен үлчәп карыйк. Тирәнлек 10 сантиметрдан артык булса, менә бу чокырның озынлыгы 2 метрга якын. Бу исемлеккә Восход белән Подлужная янында кертеп булыр иде. Гладилов урамы белән Миллениум күперендә ремонт башланган инде. Чокырның киңлеге 15, озынлыгы 60 сантиметрдан арта икән, аны ямыйлар. Эшкә тотыныр өчен уртача температура 0-дан түбән булырга тиеш түгел. Прежде всего будет делаться ямочный ремонт. Иң беренче булып машиналар күп йөргән урамнарда чокырлар ямалар, шулай ук җәмәгать транспорты хәрәкәт иткән юлларга үстенлек бирелә. Хәзерге вакытта 3000 квадрат метр юл төзекләндерелде инде. Быелгы кыш Казан тарихына иң күп карлы булып кереп калачак. 3 ай эчендә генә башкала урамнарыннан 950 мең тонна кар чыгарыла. Бу 190 мең машина дигән сүз. Казанлылар кыш буе юлларның вакытында чистартылмавыннан зарланды. Халык контроле порталында меңләгән мөрәҗәгать алына. Где-то чистили, а где-то не очень чистили. Но основные дороги чистят, дороги никогда никто не чистил. Юл хезмәтләре өчен кышкы режим апрель уртасына кадәр дәвам итәчәк. Бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә беренче нәтиҗә чыгардылар. Карны вакытында чыгарырга өлгерә алмауны явым төшемнең һәм ишек алларындагы автомобильләрнең күп булуы белән бәйләп аңлаттылар. Нынешняя зима действительно была. Быелгы кыш чыннан да күп карлы булды. Элегрәк без аны төяп чыгарырга өлгерсәк, быел җитешмәдек. Урам җыештыручыларның җитмәве һәм ягулыкның кыйммәт булуы да йогынты ясады. Кардан арынган юлларның кайсы участогына ремонт кирәклеге турында Казан районнары хакимиятләренә җиткерергә мөмкин. Башкала урамнарындагы чокырларны ямау өчен быел 93 миллион сум акча тотылачак. Руслан Хуснулдинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.